Мен бу идеяга бик уңайлы карыйм. Чөнки милли университет ул безнең татар халкына, татар милләтенә кирәкле университет булыр иде. Ләкин шикләнерлек фикерләрем дә бар. Әйтик, әлеге милли университетны без махсус ясалма рәвештә эшләгән чиракта бу үзенең теге иҗат продукциясына китерер микән дигән шикләр бар. Чөнки махсус бина төзеп кенә анда махсус шәхесләрне әйтик анда кемәтмешли укытып шәкертләр җыеп теге ясалма учреждение булуыннан миндә бераз гына шик-шөбһә бар. Чөнки ясам әгәр дә менә махсус бинаны төзүмичә, махсус кешеләрне әлеге бинага чакырып, шундый теге аерым бер учреждение ясамыйча да татар милләтен, үзебезнең милләтне сакларга була. Әлбәттә, һәр кеше, һәр шәхес үзенең булдырганча, үзенең таланты аркылы, әйтик ул әдәбияттәме ул, әдәбиятта сәнгатьтәме ул, әйтик театр сәнгатендәме, башка өлкәләрдә ул үзебезнең милләтебезнең йөзек кашын, аның гореф-гадәтләрен, аның әдәбиятын саклап калыр өчен үзенең мөхитендә һәр кеше тырышырга тиеш дип саныйм. Һәр кеше тырышырга тиеш дип саныйм. Һәм әлбәттә мин үзем менә бу милли университетны үземчә, минемчә күптәннән булдырдым инде. Чөнки мин 30 ел инде шушы театр сәнгате белән гашыйк һәм үзебезнең милләтебезгә без татар сәнгате, татар әдәбиятын, татар музыкасын, татар биюләрне, татар моңын театр сәнгате аркылы без тамашачыларга, милләтебезгә җиткерәбез. Милли универ миңа калса ул татар театры. Һәм мин инде бу нәүбәттән үзебезнең театрда, әйтик менә әдәбиятны, татар әдәбиятын инде безнең репертуарда татар әдәбияты каядыр 85% татар әдәбияты безнең җәлеп тәшкил итә театрыбызның репертуарын. Шул исәптән Исхакый, Ибрагимов, Габдулла Тукайның әсәрләре безнең Габдулла Тукайның эшчәнлеге һәм язмышы турында безнең репертуарыбызда 3 кенә спектаклебез бар. Димәк, без милләт өчен кирәк, милләт университеты ул театр. Җанында милли аң йөртүче һәр татар кешесе кебек, мин инде бигрәк тә үз гомеремне татар милләте дип үткәргән кеше 23 ел радиода эшләдем. Шуңа күрә милләтемә кагылышлы, милләтемнең тәрәккыятенә, үсешенә кагылышлы нәрсәгә хуплап кына карарга мөмкин. Без моңа лаеклыдыр дип саныйм, чөнки без Россиядә руслардан кала икенче милләт саналабыз. Шулай булгач, ни өчен әле безнең милли университетыбыз булмаска тиеш? Әгәр дә була икән, моны хуплаудан башка бер нәрсә дә әйтеп булмый. Инде үзең нишли аласың дигәндә, башта идеялар бик күп. Әйтик, ниндидер ярдәм кирәк икән, шагыйрә буларак, журналист буларак, гомумән татар милләтен яратучы, шул дип табынып яшәүче кеше буларак, миннән ниндидер ярдәм, киңәшме сорыйлар икән, мин һәр вакыт әзер, һәр вакыт әзер. Афарин генә дип әйтергә кирәк, булагына күрсен дип әйтергә кирәк, тагын нәрсә әйтеп була бу очракта. Мин милли университет булдыру фикеренә, идеясенә үзем дүт куллап риза, дүт куллап хуплыйм. Инде әлеге уку йортына нинди файда китерә алам дигәндә, минем беренчел һөнәрем укытучылык һөнәре, мин татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Әгәр дә чакырсалар татар әдәбияты буенча, мәсәлән, бер курс лекция укый алар идем, әз генә әзерләнсәм. Һәм инде үземнең хезмәт вазифасы буенча китаплар чыгарам, бүгенге көндә китап нәшриятында эшлим, китаплар чыгару белән шөгыльләнәм. Һәм биредә укучы студентларга татар телендә сыйфатлы, кирәкле китаплар белән ярдәм итә алар идем.